Асия апа Хайруллина сәхнә теле укытучысы бит инде, ул сезнең туганыгыз. Театр училищесына керүегезне өнәмәгән, ләкин кергәннән соң нәрсә дип фатиха биргән ул сезгә? Ай Алла, өнәмәде шул, өнәмәде. Чөнки безнең артист хезмәт ул тыштан караганда гына ялтырыйбыз, матур күлмәктәр киеп, сәхнәгә чыгып уйныйбыз, җырлыйбыз. Аның кухнясы бар. Ул бик авыр. Аннары артистларны эшкә күңелле кешеләр, булай карамасаң да безнең күңел төшә, исәнләшмәчә китсәң дә күңел төшә дигәндә инде. Авыр хезмәт ул. Менә вак тияг әйберләрдән тора, менә вак әйберләр. Шуңа күрә теләмәде инде шул. Миңа авырлык китергә теләмәде. Әмма ләкин инде минем теләк бик зур. Теләк минем балачактан бар иде. Ләкин мин аны кешегә әйтмәдем. Ник дисәң, әйтерләр, мин әйтәм, "Валла кичкенә генә әллә ни матур да түгел, кая бара?" димештер. Ул минем сихри генә ни иде минем. Саклап кына йөргән хыялым иде. Яра ярдәм итте Асия апа билгеле инде әзгенә шанс. Безнең театр Мәскәүдә гастрольдә иде. Мин Асия апага телеграм соктым. Асия апа әйтәм, "Кирдем мин." Ул миңа кайткач мине күрде, "Дуңгыз" диде. Тәки кергәнсең икән. Тәки кергәнсең икән диде инде. Без Шарияздан бежиган идек бу театр Мәскәүдә гастрольдә Марселябның курсы иде. Буларга тиеш идек без, әмма ул булмады инде. Шуннан 1 сентябрьдә Марселяб килде дә 5-нче аудиторияда утырабыз, бар да тезелешеп матур итеп инде утырабыз. Бөтенебезне карап чыкты да матур итеп. Үзем булсам берегезне дә алмасым диде. Монысы тагын да зуррак фатиха булганымы? Менә бит артист тормышы. Шушыннан да үсеп чыгарга кирәк, канатланырга кирәк әлеме? Канатыңыз. Бик зур рәхмәт сезгә, Фәрия апа. Уңышлар телибез.